Hadi gittik. Bir munda karı başladım. Munda Selam dostlar. Assalamu alaikumlar. Qabat sizin bilen düşenbede görüşəbiz. Güzel han Robert. Başlayık. Gittik. Eydiniz. İң birinci ittirib bir xəbər жеткерим әлі. Biz менә әле генә bir атырабыз белән Ценчурин театрынан кайттык. 1-2 көннән 18 майда анда матур bir премьера булачак. Кара Булат дигән опера куелачак сәхнәгә. Бу инде Илмир Низамовның икенче кабат 7 елдан соң икенче кабат сәхнәгә менә торган әсәре. Менә шул премьерага әзерлектән bir матур гына репортаж төшереп, артистлар белән сөйләшеп кайттык әле. Мин моны ни өчен әйтәм? 18 майда кич белән Ценчурин театрына барып, рәхәтләнеп, менә шундый bir матур премьера карый аласыз дип әйтәсем килә. Опера кебегрәк була әйтәме? Бу опера. Ценчурин. Ренат Харис либреттосына язылган опера бу. Син санап китүче кемнәр уйный анда? Бәлкем тамашачы шундый бара. Анда Зөфәр Харис, безнең яраткан Илгиз Мөхәддинов. Benim familiyadaşım Артур Исламов. Артур Исламов. Анда шундый шәп артистлар составы. Шуңа күрә дуслар, барып кайтып карасагыз, ай, шундый матур кичә булды. Бу шуннан да не бик шәп тизер булды, бик шәп реклама булды. Чөнки мин бу егетләрнең иҗатларына гашыйк дисәм, бердә ялгышмасмын. Тагын бер кызыклы әйбер әйтәсебез килә. Менә без бүген төшергән репортаж иртәгә безнең каналда чыгачак. Карамый, күрми калмагыз. Һәм инде безнең репортажны карап, менә шушы премьерага билет алырга шундук чабачаксыз. Менә үзегез күрерсез. Менә шул. Мин монда гына килгәндә бу яңалыкны күреп алдым. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов республикада татар халкының милли бәйрәме Сабан туй уздыру турындагы указга кул куйды. Димәк, Казанда Сабан туй 19 июньдә булачак. Шоллыда 18 июньдә. Менә авылларда, һәм районнарда 11, 12, 13 июньдә булачак. Менә шундый шәп яңалык. Бәйрәм рухында яңалык. Менә бит, Менә бит. Сабан туйларда яратасыңдыр бит, диме? Юкмы? Бер йөреп кайтырга була инде. Менә шагыштырыр өчен шәһәрнекендә, Казандыкында түгел, башка шәһәрнекендә. Һәм менә авылныкында йөреп кайтырга була, шундый теге тынычрак мин әйтәм диләр. Монда Казандыкында бер дә тыныч түгел. Иң матур Сабан туйлар, белмим, мин берәүне дә үпкәләтәсем килми, ләкин авылларда дип уйлыйм. Дөрес әйтә. Авылда аутентичный диләр бит әнә, шундый true. Быел да берәр шундый авыл Сабан туена барып кайтмакчы булмас инде. Төшерә идем инде берәр репортаж шундый. Аутентичный дип әйтәбез бит. Трушный. Американың Буффало шәһәрендәге 18 яшьлек Пейтон Джордан супермаркетта ут ача. Син моны ишеттеңме моны турыда? Ут ача һәм нәтиҗәдә 3 кеше яралана, 10 кеше үлә. Әле тагын шундый мәгълүмат килбериште. Мылтыкларның бер ягында Андрес Брейвик һәм икенче ягында Джон Эрнест исемнәре язылган була. Әгәр дә хәтерегез икән, Андрес Брейвик ул Норвегиядә Ослода 77 кешене атып үтерә. Монысы берсе Джон Эрнест синагогада кешеләрне атып үтерә. Менә шушындыйрак куркыныч яңалык килеп иреште. Бүген мин аны бүген генә күрдем әле. Бу кутышкыч хәбәр инде бу. Тоталар инде әлбәттә шундук тотып балалар. Хәзер әлегә тикшерүшләр алып барыла. Үзегезне саклагыз. Казаныбызда узган атнада 14-15 май көннәрендә шундый матур спорт чарасы узды. Казан марафоны. Һәм монда шушы марафонда гына да минем бик күп танышларым катнашты. Мин үзем дә ул көнне Казан үзәгендә идем 14 майда, хәтта шул үзәк стадион эченә кирип карадым. Һәм шул кадәр матур күренеш булды дуслар. Балалар арасында үз көчләрен йөгерүдә сынап карарга теләгән менә шундый сабыйлар шул кадәр күп иде. Хәтта подгузник кигән балаларны да теге шаптырттылар. Беләсезме, анда теге карап торасың, шул кадәр теге менә бу егет, бу малай шундый озын бутлы, буе озын, шәп йөгерер инде бу дип карап торасың, алар стартка басалар, анда алардан 2 тапкыр кип-кичкенә малай шул кадәр тиз иттереп алдырып китә дә, аны берәү дә
куып тута алмый. Шул кадәр күңелле күренеш иде бу. Иң мөһиме безнең Татарстанда шундый матур спорт чаралары булу, ул бит инде безнең яшьләребезне дә, безнең казанлыларыбызны, шәһәрлеләрне шушындый матур чараларга җәлеп итү өчен бик кирәк. Бу инде Тимерменның бер этабы булды, шул Казан марафоны. Аның бит әле тагын бер этабы булачак җәй көне. Анда бит инде теге троеборье диләр бәгъне. Ягъни, син теге балаларны күрдеп алдың инде, дәйме? Подгузнниктагы. Анда бит әле тагын өлкән яшьтәге. Өлкән яшьтәге абыйлар, анда әле ялгышмасам 89 яшендә бер бабайың чапты. Видеолар бар аның инде безнең каналда. Менә шул яшькә кадәр җитеп, менә шулай торып йөгереп йөрергә язсын дуслар, барчагызга да. Амин. Булай дөресен әйткәндә, катнашырга теләгем бар. Тимермендә Казан марафонда. Икенче елга үзебезне һәр хәлдә мин узын турында әйтәм инде. Сынап карарга тырышырмын. Шундый ниләр бар инде, ниятләр. Кайтабыз дип китәләр, әйме? Дигән рубриканы хәтерлисең бит инде. Шул ук светокопия, аның шулай дип әйтәләр микән? Светокопия кагаз ясаучы җитештерүче Америка компаниясе Рәсәйдән китү турында белдерде. Шул теманы дәвам итеп, Яндекс.Драйв каршеринг сервисы Казаннан китү турында белдерде инде. Менә светокопия ул бит инде Снегурочканың көндәшеме? Шулай дип әйтәбез инде. Сез гомумән өйдә компьютер белән кулланасыздар бит инде? Бик кулланабыз. Миңа ул кагазлар бик кирәк. Нинди кагаз белән кулланасыз? Шул светокопия белән? Светокопия да бар миндә, Снегурочка да бар. Карале, безнең менә аналоглар шуны нидәгән, буларның көндәшләр бармы соң тагын светокопиядан тыш, Снегурочкадан тыш тагын? Менә Снегурочка белән светокопияны ала. Миндә генә шуны белән бит. Алар бар, әйтерләр әле. Сез нәрсә, моны белмисезме, моны белмисезме дип яза башларлар. Языгыз әле, Тагын нинди, тагын. Тагын нәрсәләр бар анда, Без шул Снегурочка белән светокопия белән генә кулландык инде. Хәзер шул ук нәрсәле Светогорск целлюлез кагаз комбинатын сатмакчы булалар. Менә шундый. Булай икән бу. Була. Сау булыгыз, Снегурочкалар, сау булыгыз, светокопиялар. Киләсе очрашуларга кадәр. Ассаламу алейкум.